Тапшырылган чираттагы котлау сәламен без Николаевка районы Зур Ширеклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рамазанова Сара Мусеевна каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны иске кулаткы эшчеләр поселогыннан кызы Наҗия, кияве Газиз, оныклары Илнур, Ралина һәм Илзар, кыдасы Фәрид, кыдагысы Асия котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешем минем, 7 балалы гаиләдә 3 малай һәм 4 кыз арасында тынчан һәм сабыр бала булып үсә. Мәктәпне тәмамлап, хезмәт юлын Кузнецк шәһәренең аяк кием тегү фабрикасында башлап җибәрә. Матур гаиләсен корып, якты дөньяга мин кызы Наҗия туа. Бар гомерен миңа багышлаган сөеклем турында бүген иң җылы сүзләр белән генә язар идем. Кызганычка каршы, әнкәйнең күп санлы бер туганнары бүгенге көндә инде якты дөньяда юк. Әмма ул энеләре Айса һәм Аббас өчен олы җанлы кардәш булып яши. Ана хакы, Тәңре хакы диләр. Әйе, тик мәгънә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта Газиз әти-әниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәем, сөекле әбекәебез. Сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа өзелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без бала оныкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа Раббым. Кадерлебез, син бу дөньяда һәйкәл куярлык зур хәрефтән ана. Сөеклем минем, сиңа күпме генә рәхмәтләр әйтсәм дә аз булыр кебек. Һәр вакыт балаңның кайгыртуын тыеп, туган йортыбызның яме булып яшә. Сабыр, кешелекле, олы җанлы кеше син. Сикәлтәле тормыш юлларында синең киңәшләреңә, тәҗрибәңә таянам. Күңел күзеңнең үткенлеге, күңелеңнең сизгерлеге безне күп бәлалардан, ялгышлардан саклап кала. Сине шушы матур бәйрәмең белән тәбрик итәбез һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Кеше гомере үткән еллары белән генә билгеләнми. Син һәр вакыт без балаларың өчен шат күңелле һәм кайгыртучан ана, оныкларың өчен яраткан, хөрмәт иткән әби. Барыбызга өләшкән күңел назың синең гомерне дә еллар белән түгел, ә игелекле эшләр белән исәпләргә тулы мөмкинлек бирә. Сиңа зур уңышлар, шатлыклы очрашулар һәм көтелмәгән куанычлар, ныклы сәламәтлек һәм бәрәкәтле озын гомер, алдагы көннәреңдә шиксез бәхет телибез. Йыллар үтә диеп борчылма син. Йыллар үтү берни түгел ул. Сау сәламәт булып озак яшәү үзе бәхет, үзе шатлык ул. Җәйләр булсын синең күңелләрдә, кояш булсын синең көннәрдә, тәмле сүзләр булсын телләреңдә, нур уйнасын синең күзләрдә. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди шатлык бит ул, зур бәхет. Гөл яшәргә язсын иде шулай, әни диеп, назлап эндәшеп. Сәламәт бул әни, озак яшә, юлларыңа гөлләр сиберсен. Һәр туар таң сиңа гөл шатлыклар, тыныч тормыш, бәхет китерсен. Кадерле кодагыебыз, без сине шушы биеклеккә җитүең белән кайнар котлыйбыз. Алда да Аллаһ Тәгалә биргән көннәреңдә бары бәхет шатлыкка күмелеп, балаңның игелеген, якыннарыңның кадер-хөрмәтен күреп яшәргә насыйплар булсын. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Котлы булсын олы туган көнең, зур шатлыклар каршы алсыннар. Әгәр булган булса борчуларың, үткән тормышыңда калсыннар. Якты кояш гел елмаеп шулай, сипсен нурын алсу йөзеңә. Уза гомер диеп, моңайма син, ерак әле гомер көзенә. Хөрмәтле Сара Мусеевна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Күк йөзендә йолдыз туган, син килгәндә җиһанга, тагын бер яшь картайдың дип әйтсәләр һич ышанма. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып торсын кирәгең. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып торсын кирәгең. Yıllar ağlar, alğa
артып тұрсын керегің. Туған күнің, язмыш yazғаны бөлегің. Күтсін шатлық қуанышылар, артып тұрсын керегің. Өткен ғүмір жәл түгел ул, киләчәге ак булсын. Рәхмәт фәрештәсе сине һәр вакыт саклап торсын. Туган күнең, язмыш язганы бүләгең. Көтсен шатлык куанышлар, артып торсын кирәгең.